Күтәміз. Потому что шабашкасы яна, білесің ме сен шабаш? Yanmay. Бары тек сені гіне, Dostlar selam. Bugün Halklar Dostluğu yurtunda Kreation Огонек. Hazır mı sizge? Esakını yurtun kursadım. Римма, ничек хәлләр? Привет, нормально. Ничек узды быел еллар синең? 22 ел бик әйбәт узды, Аллага шөкер. Но 23 елга планнар тагы да зурдан зуррак. Алла берсә күрәсез. Ишеттерсез. Син Татнефтьне җыям дигән идең. 23 елда буламы ел? Юк, 23 түгел. Кайчан булачак ул? Бу сезнең парикмы? Юк. Лично үземнеке. О! Сез, кстати, куянга шагансыз. Бик рәхмәт. Алай булай куян елында тумадыгызмы? Куян елында. Точка попала. Бу концертта ничә сум түлиләр? Burada toşana türüler mi? Крашеннардан түлүрмәне, крашеннардан бесплат киришеп китәләр. Благодарительный. Kreation halkı akşamlar işlemiyor. Гомердән Kreation kardeşlerine yakınlaşıp gelişik Яңа ел bayramı bilen tebrik etem. Яңа yılda яңа şatlıklar bulsun, яңа uğuşlar bulsun her birimizge degen. Ailelerimizde tanıştık bulsun, yurtlarımızda bereket bulsun. İlerimiz tanış bulsun. Bağlarımız isen sağ bulsunlar. Tağında şulay matur beyramlarda көңілді кешелерде генә очрашып яшәп язсын дип телим. Туганайлар газетасына кайнар сәлам. Аштан белән. Уңышлы ел булды име? Настолько уңышлы, что 23 елдан даже куркам әзрәк. Алла берсә әйбәт булыр дип өметләнеп калам. Selam dostlar, kardeşler. Yakınlaşıp giriş Яңа ел белән сезнең барыгызны да исәнлек саулык белән, кыр күңел белән Яңа елны каршыларга язсын. Яңа еллар төпле аягы белән, зур уңышлар белән, танышлык белән килсен барыгызга да. Яңа елы килә хәзер, йомшак булып килсен инде. Менә ап-пак булып, без шушы дөньяларыбызга матур тынычлыклар кайтып, менә шу куян шикелле йомшак булсын инде киләсе елыбыз. Менә шушыны бик телисе килә. Исәнлек саулык булсын. Bir-birimizге ихтирамлык артсын, кишилеклек сыйфаты кайтсын кешеләргә. Бер-берсенә ярдәмләшү дигән әйберләр кайтсын.